kız, diklerin tutmahın, uskun sesreti baz, umir zayağa olmahın. Rayın Medeniyet Harayında uzgan Beyu bayramın, gürlevip ülgülü Beyu ansamblının yumğaqlav konsertin bizden icadi türkümde barıp kurdu. Rayonumuzda gına түгел, бөтә республикала, хатта Рәсәйдә танылу яулаган ансамбльдың концертларын тамашасы һәр вакыт яратып кабул итә. Был юлы ла зал шыгрым тулы ине. Açık konsertine келдік әлі бүгін. Бик қуанып келдік. Әлі біздің ауылдан 2 егет, 2 қыз бейірге ерелер. Аларны Илгиз белән Илюза Нигъмәтуллиннар әзерлиләр. Аларга бик рәхмәтлемен инде. Минем оныгым берсе. Малайлар 4 елга якын йөриләр инде. Кызлар 5 елга якын йөриләр. Атнасына кайсы бер көндә йөрергә булалар инде. Концерт алдыннан атнаның һәр бер көнендә киләләр. Булай атнасына 3 мәртәбә киләләр. Дәрестән йөгереп кайталар да. Әти-әниләренә зур итеп рәхмәт. Шул кадәр ерактан күгәрченнән алып киләләр, алмашлап балаларны инде. Рәхмәт зур итеп, өйрәтүчеләргә дә рәхмәт зур итеп, бик куанып килдем. Менә Гөлзифа да сөйләп китсен әле. Менә шундый алыс аранан кызларыгызны, улдарыгызны ни өчен тап ошо түңәрәккә йөртәһегез? Бәләкәй сактан үзе бик биюгә бик әвәт малайны. Шуңа күрә моны ерак булһала үзенең тырышлыгы менән үзе теләгәнгә шул көндә йөртергә. Көндә булмаһала атнаһына бернисә тапкыр йөртергә дип үзенең теләге булгас уйланыр инде. Шул аны өйрәтүсе Илюза һәм Илгиз Нигъмәтуллиннарга без бик зур рәхмәтлебез. Аларга концертларына без куанып, көндә шатланып киләбез һәрбер булган концертларына. Шул малайларыбыз Алла бирһә, алдала һанатмас дип уйлыйбыз. Гел шулай итеп биюләрендә катнашып йөрерләр. Бию сәнгатенә гашык малайлар һәм кызларның һәр сыгышын тамашасы алкыштарга күмде. Гүрләвек, Кыпсак, Аманат ансамбльләренең җитәкчеләре Илгиз һәм Илюза Нигъмәтуллиннар, район мәдәният һарайының һәләтле хореографтары. Башкорт халык биюләре белән бер рәттә татар, рус, мари, суаш, чечен халыкларының биюләрен оста итеп башкара Нигъмәтуллиндар. Үзләре генә биеп калмай, бию сәнгатенең нескәлектәрен кескәй күңелләргә һала алулары белән улар тамашасыга якын. Внучка ходит, Гусева Полина. Она с детства была очень подвижная. Постоянно у нее по телевизору что-то смотрит, танцует. Она это движение повторяет. Но вот в этом году решили отдать танцевальный кружок. И вот она сейчас сегодня вот уже выступает. Нас пригласила посмотреть как. Мы очень рады. Сара барышында биюселәр сәхнәне дер һелкеттеләр. Бер төркем икенчесен алыштырды. Һәр сыгыш дәррәү алкыштар менән бүләкләнде. Я хожу на танцы уже 7 лет. И каждый раз перед выступлением я очень волнуюсь, потому что это действительно, ты как будто в первый раз выходишь.
И это значит, что вот у тебя стоит задача, во-первых, перед твоими руководителями, их подвести, станцевать. Каждый раз думаешь, вот, улыбаться, улыбаться, улыбаться. Вспоминаешь слова или где-то тебе телевизор показаны. Руки, ноги, пятки. Правая, правая, правая. Улыбайся, улыбайся. Вот. Действительно, я очень рада, то, что хожу в ансамбль Гурляук, то, что ходила. И вот я уже заканчиваю школу совсем скоро. И все равно я хочу продолжить заниматься танцами и в институте. Ансамбль очень дружный, руководители хорошие. Когда на выступление выходишь, вот как будто в последний раз, вот нельзя вот подвести, как будто. И всегда очень волнительно и страшно бывает. Но когда уже собираешься уверенностью, вроде все нормально, все хорошо, и так все получается. Всего вам самого наилучшего. Ну а самое, наверное, главное будет зрительские аплодисменты еще раз.